илдә солтан булгансы, үз илеңдә олтан бул ди халык мәкале. Әлбиттә, Башкортстанда туып үсеп, әлеге вакытта ситтә яшәүче милләттәшләребез күңелдәре менән һәр вакыт туган яктарына тартыла. Әмма безнең җәмгыятебез әлеге көндә эволюцион түгел, революцион үсеш менән бара. Замана технологиялары еллап түгел, көн һайын үзгәреп тора. Һәм без дә ошо үсештән артта калмаска тиешбез. Киресенчә, бәлки алдынгылар рәтендә булыргалыр. Буның өчен нимә кирәк? Яхшы белем, тәҗрибә, төрле илдәрдә, йерләрдә күреп, уфуктарыбызны һәм аң киемебезне киңәйтү. Ошо максаттарны юллап та яшьләребез сит өлкәләрдәге һәм илдәрдәге югары уку йортларына укырга инәләр, эшкә урынлашалар. Дөнья кимәлендә бизнес төзүләр һәм карьера баскычлары буйлап үрләйдәр. Ниндәй генә бөеклекләргә күтәрелмәһендәр, улар республикабыз менән бәйләнеште өзмәйдәр. Халкыбызның йөзе булып торалар. Был халыкара аренала безнең республикабызның имиджын күтәреп тора. Был яһәттән сит илдә яшәүче башкортларны берләштереп торучы Башкир Глоб оешмаһын мисалга китереп китер инем. Шулай ук үземнең күп еллар Санкт-Петербургта, һуңыннан сит илдә яшәүдән сыгып та, шулай ук бөтә ер шарында яшәүче башкорт яшьләре турында бәян итүче Башкорт 2.0 китабым һәм проектым мисалында ла әйтә алам. Үткән тарихыбыз менән горурланайык, шул ук вакытта бүгенгебез менән яшәйек һәм киләсәгебезгә лә карайык. Заман менән бергә атлайык, башкалар өчен өлге булайык, аң даирәбезне һәм рухи дөньябызны баетайык.